Bismillahirrahmanirrahim. Hürmetli din kardeşlerim, selamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Huzur TV kanalında gaile derslerin devam etmemiz. Hem bugün azrak kaygı tolunda iri hatırın ızatsa, hatırın irin ızatsa nişlerge. Allah subhanahu wa ta'ala saklasın idi. Velakin biz tülesek de, biz uylasak da, bir kunda nikohlashdik, bir kunda ikimizda ati ani bo'ldik, bir kunda ikimizda abi bovay bo'ldik, ham bir kunda bu dunyodan ketarga yozsin deb duo qilsak ta, Alloh subhanahu va taolo har birimizga turli taqdir yozilgan mumkin. Turlicha kimgadir uzunroq umrin, kimgadir azroq umrin, ham shunda shuluk statistikani qarasak, biz ko'ramizki, xotin-qizlar Allar olayğaş kubeyeler, irler ezeyeler, hem iri kitkeş. Hatın kız, eğer de ul yeş ele, kiyevge şıksın mı, şıkmasın mı, traurunu alıp barsın mı, nişlesin mi, din nersedi. Resulübü sallallahu aleyhi ve sellem, hadis şeriflerinde bizge iskatişire, eğer de talak bulsa da, iri bu dünyadan kitse de, anı jirlese de, anın gidde vaqıtı var. Yani ul şulu künni kiyevge şığa almay. Şuşa iddene, yani şuşa kurum vakitlerin iş kurumunu ul uterge deyir. Şuşa iş kurum utkeş, eğer de onlarga mereciat iteler iken, ev anın eti enilerinden sarılar iken, ul şuşa bulaşak kiyevini kararga mümkini bar, hem riza iken kiyevge şığarga rıhsat itele. İrge kaytkanda cemaat, iri Allah saklasın, velakin hatının ızatkaş, onun bağları kaldı, belki şuşa sabi bağları da kalgandır, iri ikinci kündünük ilene ala. Elbette söz bulurga mümkün, elle nerseler eytirge mümkün, elbette biz hatınımızda yaratabız, velakin bunda cemaatül muslimin, mehabbet, yaratu, onu galimlerden, tabiplardan da sırasan nerse ol, onu anlatıp bulmay, eyi, yürek şirli, yürek avurta, yürekimiz jolay, kuz yaşlarımız şığa, velakin ul dünya cemaat. Dünyanı devam etirge kerek. Hem dünyanı devam etkende eğer de kuresiz sizge yana gaylani kuru hayilirek. Hem birge turu uz ballarga yana karavşı eyi ul eni bulmaz. Ul ugi eni bulaşak. Walakin sizning ballarınızga ugi eni kerek. Sizge hatın kerek deyip kuresiz iken ilanının günahı yok. Şulak hürmetli hatın kız. Eğer de siz irsiz kaldığız iken yanadan kiyevge şığu. Ul irigizga xiyonat etu deb sanalmas. Ruxsat etilgan, dinimiz ona ruxsat etgan, chunki bu dunyo davom eta. Sizga bolalarni ko'tarirga kerak, sizga davom etarga kerak, yasharga kerak. Ayya siz irigizni bik qoti yaratdingiz. Ayya ul da sizni yaratgan, lekin ul bu dunyodan ketgan. Nishi qovur bo'lsa da, agarda ati aniler, tug'anlar yangi oila qur deb nasihat beralar ekan, Şunda nesihatini tınlağız, hem kiyevge şığız, hem Allah subhanahu wa ta'ala bəxit bərəkət birsin. Hem cemaat, elbette şuşa qayğı kilgeş, belki yerin xatının jirləgeş, yanadan iləngeş, kiyevge şıqqaş, dünyanı davam itkəndə bik matur misal kurgan idim. Bir aşqa şaqırdılar, hem şuşa tabın artında tanıştırganda aytam bular kimler deyip sorağaş Hazret bu kodaları bu kaynana bu kaynata bu kimler bu da kaynana bu da kaynata nişik miken Hazret mine yeş vakitinde irim vafat buldu kaygı hasret ütte iyi ballarımız buldu onlar yanadan kiyevge şıktan mine bu yana irimden eti eniler deyip eyte bu Birinci irimden eti eniler. Hem matur itip, iska alıp, Kur'an okutup, tahlillerin şığıp, şunda bağışlap dua kılganlar. Demek, dünya,
Әйе, Аллаһу субханаһу ва тааля төрле сынаулар бирергә мөмкин. Шуңа күрә сезнең хатыныгыз беренче иренен зиратын кары икән, беренче иренә ашларын уздыра икән. Моның гынахы юк. Сез шунарга риза булыгыз. Чөнки хәтта шушы беренче ирдән калдырган балаларын сез үстерсәгез дә, ул барыбер аның әтисе, аның әнисе дип санала. Шул турында онытмайк. Әгәр дә хатынның зиратларын карый, хатынына багышлап ашларын үткәрә, сез дә үз ирегезгә шундый нашар күзләр белән карамагыз. Кара әле, аны тәки ярата, тәки мине тулаймы яратмый икән дип шикләнмәгез, җәмәт, ул сезне дә ярата, ләкин ул аның беренче хатыны булды. Шуңа күрә шунда ашларын да уздырырга ярый. Һәм шунда шушы ике гаилә, әйе, ул беренче кайнана, беренче кайната булса да, уллары бу дөньяда булмаса да, матур итеп ашларын уздыралар, матур итеп багышлыйлар, Коръән укыталар. Шуны онытмагыз, җәмәәтул муслимин, арвахларны онытмагыз, аларга күбрәк дуа кылыгыз. Шунда бәхет һәм унаш булачак, Алла бирсә. Җәмәәт, һәм авыр булса да, хатыны вакыт үткәч кияүгә чыккан. Шунда яңа ир шит балаларын үстерә. Менә шушы яңа ир, шушы шит балаларга һәм шушы әни, яңадан кияүгә чыккан әни, бәлки шушы ирнең дә шит балалары бар, шит хатыннан балалары бар, ничек карарга тиеш? Демәк, бу дөнья бу сынау дөньясы, һәм Аллаһу субханаһу ва тааля әллә нинди сынауларын бирергә мөмкин. Шунда ук, бәлки, берәр мизгелдә нишек хатыны иренә акырып, карале, Абдулла, синең улың, минем улым белән безнең улыбызны кыйный. Шул да булырга мөмкин. Әйе, кылып җибәрәбез, җәмәт, ләкин бу дөнья. Һәм әгәр дә сез шушы тыл хатынны, киевсіз қалған қатынны өзігізге киевге алдығыз екен, балалар білен алдығыз екен, сізнің үсте зур сауап. Сіз шушы яңа балаларға әти вазифасын өтейсіз. Әйе, алар шит әтиден туған балалар болса да, сіз бүтін мәхәббәтні шушы балаларға бирегіз. Бирегез, һәм шунда саваплы буларсыз. Чөнки алар ятим дип санала. Расулебез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, әгәр дә бу дөньяда әти булмаса, әни булса, бала ятим ди. Расулебез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтсә, шушы ятимнең башын сыпасагыз да сезгә савап ди. Ә сез аны үзегезгә алдыгыз. Шуны ашатасыз, уйныйсыз, укытасыз. Күпме савап сезгә. Алла тилә разый булсын. Һәм шуны белән бер кашан да шантаж итмәгез. Һәм хөрмәтле әни, сез башка кияүгә чыктыгыз. Һәм сез үз балаларда, аның балаларда бәлки бар. Шунда балаларны күрсәтмә, аралашма, нишләп, әти әңләренә күрсәтмик, әби бабайлар килмәсеннәр, карамасыннар дип әйтү гынах, җәмәгать. Алар үз улларын җирләделәр, үз кызларын җирләделәр, һәм үз улларыннан, үз кызларыннан калган онык. Һәм аны сез күрсәтмисез. Бу зур гынах. Алла Тәгалә шунлардан сакласын. Балалар әби бабай белән аралашсын, мәхәббәттә үссеннәр. Кемдер юк хәзрәт аларга авыр бит. Менә хәзер яңа әти бит. Шушы әтигә карасыннар, яңа әби бабай бит. Бу нишек уйласагыз да, нишек әйтсәгез дә, бу яңа әти уги әти. Бу яңа әби бабай, уги әби бабай. Һәм алар бер кашында Алла каршында аларга үз әти булмас. Нишек яратса да, эшләсә дә, ул үз әтисен белергә тиеш. Белергә тиеш, җәмәгать. Әйе, ул авыр сүз. Әле сабый вакытында бәлки әйтмәскә, үскәч, иретергә, күрсәтергә, шуңа күрә ул үз әби бабай белән аралашсын һәм шунарга каршы килмәгез. Кияүгә чыктыгызмы, чыкмадыгызмы? Ул барыбер кияүгә чыксагыз, чагыштырасыз. Менә беренче ирем шундый иде, хәзерге шундый. Кайдыр кимчелек, кайдыр яхшылык. Ләкин җәмәгать үз-үзегезне бетермәгез. Аллаһ Тәгалә сезгә шундый зур сынау биргән икән, сез үз ирегезне, үз хатыныгызны җирләдегез икән, икесен чагыштырмагыз, чөнки ул үткән. Ул икенче дөньяда, ул барзахта, ул Алла бирсә җәннәттә.
һәм үзегезнә ашамагыз. Яңадан кияуга чыктыгыз икән, бөтен мәхәббәтне шушы ирегезгә бирегез. Яңадан иләндегез икән, бөтен мәхәббәтне шушы яңа хатыныгызга бирегез. Һәм бер нәрсә булмаган шикерле яшәгез. Әйе, әлбәттә балалар искә төшерә. Әлбәттә туганнар, якыннар, ләкин мәхәббәт сез ир белән хатын шул турында онытмагыз. Шушы ике вазифа, әйе әти әни ул айрым вазифа, ир белән хатын ул айрым вазифа. Һәм шуларын бутамагыз, һәм аларын тигез алып барыгыз. Шунда Алла бирсә, Алла Тәгалә бәхетен дә унашында бирер. Үз-үзегезне битермәгез.